Хәерле кич. Җайлап кына ел ахырына якынлашабыз. Димәк, төрле өлкәләрдә нәтиҗәләр ясау, еллык эшчәнлекне йомгаклау чаралары да озак көттермәс. Җырмың өлкәсендә төп чараларның берсе булган Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасына да 3 атнадан кимрәк вакыт калып бара. Быел милли премияның юбилей елы, алтын йылдыз сыннары иң дип танылган җырчыларның 10-нчы мәртәбә тапшырылачак җырчыларга. Якынлашып килүче зур тантананың нечкәлекләре, үзенчәлеге хакында аны оештыручылар һәм катнашучылар белән әңгәмә кырырбыз. 10 декабрь. Пирамида. Болгар радиосының 10 милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Елның музыкаль вакыйгасыннан син дә читтә калма. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Милли премияга быел 10 ел. Билгеле, нинди генә фестивальне, нинди генә бәйрәмне, нинди генә бәйгене искә алмыймы, аның үз йөзен булдырыр өчен берникадәр вакыт кирәк, 1-2 ел вакыт кирәк. Милли премияга 10 ел. Аның үз йөзе булдымы бүгенге көндә һәм асылында нәрсәләр ята, максатлары нинди, Илфар? Синнән башлыйк. Миңа калса, бардыр инде аның үз йөзе, чөнки 10 ел ул шактый күп вакыт. Бер уйлап карасаң, 10 ел дәвамында шушындый югары дәрәҗәдәге чараны оештыру күп көч таләп итә. Ул инде безнең менә иң элек музыкаль дистә проектыннан башланып киткән иде. Музыкаль дистә проектында җиңүче җырларны билгеләү, аларны нинди дә ничек тә бүләкләү максатыннан һәм шул рәвешле ул менә Болгар радиосы милли музыкаль премиясе инде 10-нчы тапкыр юбилей сезонына да килеп җитте. Аның үзенчәлеге нидә? Беренчедән, бу Болгар радиосы күзлегеннән татар эстрадасына нидер бәя бирү. Болгар радиосы күзлегеннән иң мөһиме шуны әйтергә кирәк. Без инде бөтен татар эстрадасына, бөтен татар җырына, татар сәнгатенә, җыр сәнгатенә бәя бирергә алынмыйбыз. Бу радио тыңлаучылар, тамашачылар яраткан, сойлап алган җырлар һәм җырчылар иң беренче чиратта. Үзенчәлеге, төп үзенчәлеге шундадыр. Менә шушы вакыт аралыгында 10-нчы тапкыр уздыра дип әйтәбез. Лауреатлар бар, җиңүче җырлар бар. Аларның бер төрле менә 10 еллык алтын коллекциясе бар дип әйтә алабызмы бүгенге көндә радиода? Әлбәттә бар. Гомумән Болгар радиосы ул алтын хитлар радиосы дип әйтергә кирәк. Безнең фондта 50-нче елдан алып җырлар саклана. Бу инде шул ук ретро җырлар, тапшырулар һәм инде шушы җырларны без Җәүһәрләр дигән рубрикада Болгар радиосында яңгыратабыз. Һәм инде менә шушы 10 ел дәвамында Болгар радиосы тыңлаучылары сойлап алган җырлар шулай ук әлеге алтын фондка кирип бара. Без инде шушы 50-нче еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр алтын җырларны, алтын хитларны туплап барабыз һәм инде бездән соң да Болгар радиосының 100-нче милли музыкаль премиясын үткәргән вакытта да менә шулай искә алырлар, менә шул еллардан, чорлардан бирле җырлар тупланып килә дип. Айдар абый, сез инде эстраданы эченнән, тышыннан белгән кеше, үзегез җырлыйсыз да, автор да, продюсер да өстәвенә. Менә татар эстрадасы ничек үзгәрде бу 10 ел эчендә? Кая юнәлеш алдык икән бүгенге көндә? Кайсы якка барабыз? Ой, көтелмәгән сорау. Мин ничек дияргә дә белмим. Мин алай бөтенләй эстраданы күзәтеп, аңа бәя биреп барганым юк. Минем үз кыйблам матур шигырьләргә, матур үземә ошаган, үземнең стилендә җырлар иҗат итү. Шуңа күрә мин шулай дип әйтә алам монда. Сезнең өчен Болгар радиосы милли музыкаль премиясенең үзенчәлеге нәрсәдә? Минем өчен бу премияның үзенчәлеге менә безне авторларны зурлау, аларны барлау. Менә иң зурысы шул һәм дөрес итеп халык сайлый бит инде, халык сайлаганнан һәм менә аннан канатланып кайтасың да, ул инде тагын иҗат итәргә, эшләргә үз өстендә матур җырлар тудырырга ул этәргеч бирә менә. Рәхмәт аларга, чын күңелдән әйтәм. Барлык авторлар исеменнән. Айдар әфәндене без ветеран дип әйтсәк, быел әле беренче ел гына катнашучы һәм инде шушы премиягә ия булучылар бар. Дәгъва кылучылар дип әйтсәк тә була инде. Илвина, сезнең фикерне ишетәсе килә. Оригинал жанр дип әйтү бик дөрес түгел, ләкин үзенчәлекле җырчыларына илгиздә сез дә барыбер дә аерылып торасыз. Җырлау манерасы белән дип әйтеп инде яме. Нинди өметләр белән килдегез менә шушы милли премиягә? Ничек бу дулкынга кирип китәргә булдыгыз? Һәм нәрсә бирә сезгә шушы премиядә лауреат булу статусы? Болгар премиясе ул бит инде менә күп кенә җырчылар өчен, артистлар өчен нидер бер елга нәтиҗә дип әйтәсем килә иде. Бу бит нокта кую.
Çünkü biz yıl davamında işitemiz. Özümüzün jırlar üstünde işleyimiz. Şu jırlarımızı, bar көңілімізді, мәхәббәтімізді халыққа жеткерге тырышабыз. Әгәр инде халыққа, безнең тыңлаучыға, безнең җырлар хуш килә икән, әгәр инде аларны радиодан, телевидениедан тыңлыйлар икән, biz инде менә шулай Болгар радиосы премиясына эләгә алабыз икән, бу безнең өчен шундый горурлык. Һәм бу Айдар әби әйтмешли, менә шундый зур кеш этәргеш безнең өчен. Менә шул безнең өчен бәйрәм. Biz һәр вакыттагыча шулай артистлар белән күрешеп, бер-беребезгә нидер киңәшләр биришеп, бер-беребез өчен шатланып, шундый бәйрәм ясыйбыз. Эльвина, менә сез бик дөрес әйттегез. Бер яктан ул артист эшенә берникадәр нәтиҗә име, ә икенче яктан, менә мәсәлән, Рая, сез ничә тапкыр алдыгыз ул сынны? 7-8? Менә аның кызыгы бар микән? Менә 7-8 сын алганнан соң тагын килеп, менә милли премия лауреаты булуның кызыгы каламы? Ул бит иҗатта да шулай ук. Син менә бу һәр чыгышың синең бер җиңү. Менә син һәм син аны ябып куясың. Киләчәк адымнарыңны уйлый башлыйсың, нинди җырышларыбыз, нинди стиль. Бик матур сорау, 10 ел içinde эстрада үзгәрде, күбрәк шоу-бизнеска әйләнде. Һәм шуңа карап уйлый башлыйсың, нинди стильдә эшләрбез микән, нинди җырлар иҗат итәрбез микән, изләнә башлыйсың. Элек ничектер җиңелрәк ул җырлар җиңелрәк эләгәдә, кара нинди матур бит ул, кара ничек менә эшләгәле. Хәзер изләнергә туры килә, шырга туры килә торган шул ук аранжировщиклар белән эшләргә туры килә. Күбесе яңа карашта, ниндидер бәлки кемгәдер ошамый да дип әйтәләр инде. Хәзер бөтенесе шулай инде, даңгыр-дыңгыр инде. Хәзер бөтенесе киләләр дә, менә миңа да теге кайбер аранжировщиклар көләләр, мәсәлән, 50-60 яшьлек җырчылар киләр дә, миңа да басларын Элвин Грейники кебек эшләп бирегез. Ну, мин теге әзрәк кенә кухня буенча сөйләшәм хәзер. Шуңа күрә 10 ел эчендә чынлап та бик күп үзгәрешләр, яхшы якка дип әйтерем мин. Сыйфат ягыннан уңайланабыз, клипларны карасагыз да. Даңгыр-дыңгыр ул димәк яхшы як дигән. Шуңа күрә ул бер менә сыныңны алдың да, бу бит инде минем 8-нче, менә мин сиз әйтмәсәгез, әле аның ничәнче икәнен искә төшермәсем, ул минем өйдә бик матур урында алар тезелеп торалар, аларның үзләренең урыннары бар, шундый матур киштәдә үзләренең дипломнары астында матур итеп эленеп торалар. Ул мин аны күрәм дә, ул тагын искә төшеп китә, кара шул кичерешләр, бу җыр бит әле чынлап премия алды, бу җыр, менә бу автор белән шундый матур итеп эшләгән, тагын җырлары юк микән дип. Менә алар бары тик эленеп кенә торамы, әллә берәр ишекләрне дә ачамы? Рафина. Диплом күтәреп, берәр өлгөт алганыбыз бармы? Миңа калса, безгә менә бу премиялар гомумән менә шушы иҗатыбыз ул дөрестән дә бер урында тормас өчен ярдәм итә. Чөнки менә бер ел алдым да, ой, менә мин премия алдым, әллә кем булдым дип кенә туктап калсаң, шул икенче елга барып җитмисең. Ул бит инде барбер ниндидер бер ярышу кебек. Үзенә күрә без тамашачыларга да берсеннән-берсе матуррак җырлар эзләп табырга тырышабыз. Ниндидер бер яңа стильләр менә хәзер трендлар дип әйтәбез бит инде, әйме? Ничектер яшьләргә дә ошый торган музыка иҗат итәсе килә. Чөнки безнең яшьләребез, алар хәзер бик алдан бара, бездән бик күпкә алдан бара. Һәм менә нәкъ шушы татар музыкасын алар тыңласын өчен, татар җырын тыңласын өчен безгә бик күп Раяз әйтмешли эзләнергә һәм эшләргә кирәк. Менә күңеленә ишекләрне ача Болгар радиосы милли музыкаль премиясы. Менә ул ишекләрне ача торган җырны сөйләүнең берәр төрле шалымнары бар микән? Менә җырны карыйсың, тыңлыйсың. Менә бу җырны алсам, киләсе елга яки бу елны мин берәр төрле премия алачакмын дигән фораз кылып буламы? Нәрсәдән тора ул җырның танылуы һәм кирип китүе? Менә шул Раяз әйткән даңгыр-дыңгырлардан торамы ул? Ничек итеп сөйлисез сез менә бу җырга басым ясыйм әле дигән вакытта? Ну, миңа калса, һәрбер артист үз вкусына, үз дөньясына, ичке дөньясына таянып җырларны сөйләп бит инде. Һәм кайвакыт бик ошап бетмәгән җыр да тамашачы тарафыннан бик җылы кабул ителергә мөмкин.
Мында әлбәттә җырны менә миңа калса тануы бик авыр мәсьәлә. Әмма дә ләкин аның үзенең бер схемалары бар. Һәм ул схемаларны әгәр дә инде син бик теге тоемлы кеше булсаң, әлбәттә ул җырны хит итеп 100% ясарга да була. Җырчыларның төрлесе бар. Музыкаль тоемлау булган җырчылар бар, кемнәрдер продюсерлар, менә Айдар Тимербаев кебек продюсеры бар. Ул яза да бирә менә шу җырны. Һәм ул шуны җырлар да ишенеп, бүгенге көндә бик яхшы дәрәҗәләргә җиткән җырчылар бар. Кайр вакытта чынлап та бу җырны алсаң, менә бу җырны менә шундый көчле аранжировка, анда тере музыкантлар хәзер чакырып эшлисең, нитәсең дә, ул Күләгәдә калырга мөмкин. Да, әйбәт. Бер юлы кирдем дә Нияз Валиев янына мәсәлән. Ул менә кара ниндер бер сәйре җыр язды. Җырлар ак шымырта япак күлмәк, син киеп килгән идең, син киеп килгән идең. Уйнап кына җырлап чыгып киткәнем. Bir atnadan Samara'dan şaltıratalar. Nindi super bomba jır bulgan meyten bu mu? Bu ne şuna kuran da tıyımlау türlüşe? Rayaz, hitlar, продюсерлар, hemen Tatar estradası turunda silaşıyor bizne. Biz reklamdan sonra devam ederiz. Таян ноктасы студиясында туры эфирда булачак, 10 декабрьдә булачак. Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы турында сөйләшү безне дәвам итәбез. Илгиз, менә рекламага киткәнче Раяз бик матур гына нечкә генә әйтеп узды. Менә шул җырны җырлыйлар да, шуннан ул халык күңеленә кереп китәләр диде. Ротация дигән әйбер дә бар бит әле. Без радио турында сөйләшәбез икән, бигрәк тә бер үк җырны нинди җыр булса да гел кабатлап торсаң, барган сайын бөтен мәҗлесләрдә шуны җырласаң, нишарадан бишара кулакка эленеп кала дигән фаразга ничек карыйсыз? Бәлкем кабатлаудан тора торгандыр, ияләштерүдән тора торгандыр андай әйберләр. Андай бер буларга мөмкиндер, чөнки җыр һаман кандыр яңгырап торгач, ул сиңа ничектер күңелеңә кирип кала да, син теге идән жуган чакта да, теге савыт-саба жуган чакта да, үземдә инде булса да җыр ишетсәм, нәкъ шулай итеп истә кала да, һәм атналар буе шул башта яңгырап йөри һаман да. Вируслы җырга әйләнә. Вируслы җырга әйләнә. Бу ниндидер менә бүгенге көндә пиар ходларның берсе дип тә әйтеп буладыр инде. Җыр ничектер һаман әйләнеп торган чакта, теге бер уйламаганда син аны ничектер ятып та аласың, теге кайсы вакытта уйламаган чакта да җырлап та китә аласың. Билгеле, сез дә әле менә яшь дип әйтсәм, теге тәҗрибәсез дип әйткән кебек була инде. Ләкин алай да әле бу менә премияләр өлкәсенә килеп кергән вакытыгыз гына конкуренция зур бит инде. Раязлар басып тора, мин сиңа әйтим. Җырчылар күп дөрестән дә. Менә мондый вакытта ничегрәк үз юлыңны табырга, ничек итеп күренеп алырга, күңелгә кереп калырга җырчыларга. Сезнең ниндирәк алымнарыгыз бар һәм кайсы якка басым ясыйсыз? Беренчедән мин җырны эшләгәндә, ничектер сүзләрен эзләгәндә үземә ашарга тиеш ул. Нидер үзеңнең ниндидер штрих булырга тиеш минемчә. Халык җырларында яратам, ретро җырларында җырлыйбыз, төрле Илһам абыйлар репертуарларында, Әлфия апаларныкыннан да. Ләкин үзеңнекен нәрсәдер калдырасың килсә, нидер үзенчелек теге тарихка да кертеп калыр өчен, син үзеңнең ниндидер менә шундый дип әйттек соң инде авыррак аңлатам инде хәзер. Тәрҗемә әйтеп тормыйк. Авырлык Рахманиновның бер аккорды бар име? У менә Рахманинов аккорды булып калачак да гомергә. Менә шундыйрак ниндидер үзенчәлек булырга тиеш үзеңдә дә. Менә һәр шагыйрьдә дә кемгәдер карап, аныкы шикелле булырга тиеш түгел, ә менә син үзеңнеке шундый. Син күңелеңдә, син бер үзең шундый булырга тиеш дип уйлыйм. Шуңа күрә ике Кара ничек матур чагыштырдыгыз сез сәнгатьтән шоу-бизнеска кирип бара. Сәнгатьтә инде ул күптән, без аны сәнгатьтә шунап та беләбез, ул безнең халкыбызның онытылмас классикасын һәм төрле җырларын, әсәрләрен башкара торганчы бүгенге көндә ул шоу-бизнеска, эстрадага түгел шоу-бизнеска кирип килә. Менә аның чынлап та үзенчәлеге, үзенең тавышы һәм җырлау манерасы, башкару манерасы һәм репертуар сөйләүдә синең үзенчәлек бик хөрмәт итәм. Рәхмәт ялсын. Менә хитлар темасын дәвам итәсе килә. Шуннан да менә хит язучы шундый авторларның берсе, ул инде безнең кунагыбыз Айдар абый Тимербаев. Менә хит язам дисәң, нәрсәне истә тотырга кирәк? Нидер аның уңыш сыры бармы? Мәсәлән, анда Тимербаев кие, Тимербаев аккорды, Мухин аранжировкасы, Шахбан сүзләре. Нидер уңыш сыры бармы? Минем өчен сүзләр иң беренче матур
язылган булырга тиеш, мәгънәле итеп һәрбер законнарга туры килеп дип әйтим инде. Татар телендә бозылмасын, мәгънәсе дә матур булсын. Һәм шуңа шундый матур сүзләргә, мәгънәле сүзләргә, мәгънәле сүзләргә матур итеп үзеннән килгәнчә, көченнән килгәнчә матур итеп язу. Аны инде тырышып кына язып булмый, үзеннән үзе килә ул. Хитлар туганда ул аны уйлап утырмыйсың. Шул сүзгә гашыйк буласың да, үзеннән үзе килеп чыгып менә шулай языла. Хитлар шулай языла. Әле ул яздың да ул хит булды дигән сүз түгел. Әле аннан соң аны алдан белә аласызмы? Менә бу җыр хит булачак дип. 60% беләм, 40% дөрес. 100% беләм дип уйлыйсың. Ну, хит булмый. Бұл олай барып шықмай. Шаман тауда киіп деп әйтеді. Ол бит әлі күйден сүзден түгел. Әлі анда музыкаль бизелиш аранжировщиктан тұрайымы. Менә безнең, мен битіндегі Ризат белән Зинердің продюсері боларак, біз бик көп жырларға икішер, біздің ең көбісі бір жырға 4 тапқыр аранжировка эшләттек. Аранжировщикка бирәсең, моны эшли, ошамый, ошап битмей. Аның белән аранжировщиклар биталар, талантлылар үзләрен тоже әз биталар эстрадада. Моның белән мөнәсәбәтне бозасы келмей, акчасын бирдең, һәр икенче кешегә биреп калган. Икенчегә тоже бирәсең. Аларның өстендә чират. Райс дөрес әйтәм бит инде. Бу бик моның турында аерым тапшыру эшләргә була. Шуңа күрә мин бу темага кирмим әле. Нәрсәдән әйтәм? Менә монда шулай итеп аны эшләдең, аранжировка бөтен нәрсәләр җырчыга туры килмәскә мөмкин. Сәнгатьле итеп җырламыйлар, уларны җиткереп бетерә алмый. Менә ул җыр шул иң ахыргы этабында да үләргә мөмкин. Шуңа күрә монда бөтен нәрсәдә көйеннән дә, сүзеннән дә, башкаручысыннан да, аранжировкадан да тора һәм инде әлбәттә раскрутка инде менә урысча әйтеп әйткәндә радиодан әйләндергә. Ишеттерү һәм таныту турында әйтерсез. Менә һәм инде аннан соң менә соңыннан шушы безнең радио тыңлаучылар, телевидение караучылар үзләренең тавышлары белән менә Илфарлар хәритә инде аннан соң шуларны. Рафина, сезнең бик матур изүегезгә карыйм да, инде бу Болгар радиосы милли премиясендә милли дигән өлеше дә бар. Милли дигәч инде без аны фольклор җырларыннан, халык җырларыннан гына торган дигән сүз түгел. Бу инде гомумән теге безнең халкыбызга хас бүгенге көндәге җырлары дип аңлыйбыз шулай да. Бүгенге көндә эстрадада һәм бигрәк тә инде Раяз бик матур итеп аерып әйтә, шоу бизнес дигән аның өлешендә миллилек ничегрәк чагыла. Әллә инде шул менә татарча җырласа, Аллага шөкер. Иң мөһиме татарча җырлый дигән хәлдәмәбез. Җырларда миллилек чагыламы сезнеңчә? Белмим, миңа калса, без үзебез миллилекне саклап калырга тырышабыз җырларда. Әзрәк теге менә артык урысчага китте бугай бу дигән вакытта барбер тукталы, әйдә каядыр я гармон, я баян манда, я милизмнарыбызны үзебезнең әйме, бормаларыбызны һәм менә шул рәвешле үзебезнең милли төсмерләрне кертергә тырышабыз. Шулай ук киемнәрдә дә, үзебезнең сәхнә образларында да җитмәсә бит әле минем ирем дә Рәзил гармончы булгач, без инде күбрәк менә шушы миллилекне барыбер саклап калырга тырышабыз. Үзебезнең иҗади дуэтта дип әйтәм инде. Менә бу Альбертның соравын дәвам итеп шуны әйтәсе килә. Мин татар телевидениесының бер вәкиле. Шуңа күрә мин урамга чыксам да, кибеткә барсам да, балам белән, гаиләм белән татар телендә сөйләшергә тырышам име. Сез шулай ук татар эстрадасының йолдызлары, вәкилләре. Менә Альберт бик дөрес әйтте, татарча җырласа шул җитәме? Әллә сезгә дә менә сәхнәдән тыш ничектер татар телен саклап калу өстендә ниндидер эшләр алып барырга тиешме сездә? Бик дөрес сорау. Җыр сәнгате ул телне саклап калуның бер ричәге булып торган иннән мин генә әйтмим. Әйе, әмма ул шул гына җитәме соң? Юк, ул гына җитмәүдән дә монда хәзер узакка китерә бер генә фикер әйтәсе килә. Biz mesela Sibir yaklalarında öyle gastrollarda yürüyen vakitte bizim konsertlara mesela ülken buğunlar kiletırganı konsertka. Mene biz bağlarımızını Tatar jırına, Tatar konsertlarına yürütürge avur, eydegizini barıgın dedip hep kilip tınlatırga mecbur bulabızdı. Şundan kilip çıktılar yaş şunday jırşılar. Mene bir güne şuluk aytayım, bik rahmet eytireyim Elvin Grey'ga, ol ничектер яңа ниндер ташкын белән кирип китте дә, һәм әллә ничек тырт-мырт урысча сөйләшеп йөри торган татар балалары аңа кушылып татарча җырлый башладылар да, һәм татар теленә үзенең кызыксынуын уятып, татарча җырлар җырлап
нетіп, біне шулай қойны башылар. Шуңа көре әйтірге керек, татар жыры инде ул татар тілін сақлауның бір шәгі тағын бір әйтесіз. Ғайледе сақлап қалдырға керек. Эльвина, сізге айрым сұрау бар. Роязда бик матур гына китеп барды. Ул темадан аранжировщиклар турында сөйләшә башлагач, бик озакка китә. Шират турында әйтте Айдар әфәнде. Аннан соң Яшерин Батырын түгел, ел сайын Милли музыкаль премияда сәхнәгә иң күп чыгышы автор ул Айдар Темирбаев шәхсән үзе. Чөнки аның җырлары менә шушы лауреатлар исемлегенә даими эләгеп тора. Бүгенге көндә җыр бик авыр туа. Ата-аналары күп җырның. Шагыйр, композитор, аранжировщик һәм аны беренче башкарган кеше. Дүртәү булдылар. Аларны табып бетерүе һәм алардан менә шундый команда ясауы шул кадәр авырмы бүгенге көндә? Менә хәзерге җырның туган мизгелләре ничегрәк? Әлбәттә, дөресен әйткәндә, менә минем телефонга композиторлар дип әйтгәндә, бәлки алар теге профессионал булмаган композиторлар бик еш кына җырлар җибәреп торалар. Дөресен генә кайберләрен тыңлавы да бик авыр. Менә миңа җырчы буларак, чөнки миңа бит алар арасыннан сайлап та алырга кирәк әле ул җырларны. Аңлап бетергә дә кирәк. Менә профессионал композиторлар алар инде теге ноталары белән дә җибәрәләр, яки инде кемгәдер җырлатып, я үзләре матур җырны башкаралар. Шуны әйтәсе килә, ләкин һәрбер артистның, җырчының дип әйтгәндә, үзенең эш итә торган авторлар бар. Композиторлар, аңа туры килә торган композитор, бүгенде сүз авторлары, минем шулай ук үземнең авторларым бар. Һәм без һәр вакыт теге шалтыратышыпмы, күрешепме, җырлар өстендә эшлибез. Менә шушы теманы ачыйк әле. Әйдәгез бу эшләп карыйк әле. Авторлар кытлыгы юкмы ул? Менә композиторлар аз бездә, татарча язган җырга яраклы шагыйрьләр аз бездә дип. Әлбәттә күп түгел. Бу дөрес факт, әлбәттә күп түгел. Ләкин тырышалар. Илгиз бик башын чайкый тимәгә генә баса алмый. Юк, берничек алар күп түгел. Менә төпле матур итеп яза торган авторлар күп түгел. Алар күп түгел. Менә чөнки премия вакытында да аларны бүләкләгәндә 5-6 номинациядә бер үк авторлар чыга. Менә бу кытлык бар дигән сүз бит инде. Күренеп тора бит ул. Теге телевидениедә, радиодан да әйтеп торганда җырның авторларын, аларны әйтеп үтәләр. Һәм әкәкен генә шутлый башласак, алар менә күп түгел икәнен беләсең. Аннан соң бит коммуникация дигән әйбер бар, беләсезме? Шул ук автор белән, композитор белән җырчы арасында бер-береңне аңлау, иҗат процессы. Теге талашып түгел, уртак бер теге җимеш ясарга кирәк бит. Шуңа күрә анысы да бик мөһим әйбер. Балада мәхәббәтсез булмаган кебек. Төрле вакытлар булырга мөмкин. Кемнеңдер нидер фикер алды бара. Хәзер бүтән кеше автор була ала. Премияга әйләнеп кайтыгызның һәр вакытыгыз бик аз кала. Илфар, нәрсә көтәргә тамашачыларга 10 декабрь көнне? Нинди сюрпризлар әзерләдегез бу юлы? Сюрпризлармы? Менә әйтмим әле сюрпризларны. Килгәч күрерләр диләрме? Юк, әлбәттә, ниһаять быел без 2 ел тамашачы белән күзгә-күз очрашмаганнан соң ниһаять быел очрашачакбыз. Пирамидада тамашачылар белән бергә узачак. 10-нчы Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Бу гадәти концерт кына түгел. Әлбәттә, без ел дәвамында моңа әзерләнәбез. Менә 10 декабрьдә узып китәбез. Инде киләсе декабрьгә әзерләнә башлыйбыз. Бу сәхнә бизәлешендә дисеңме, ут куелышында дисеңме, сценарий алып баручыларда, җырчыларда бу барысында да чагылачак. Бу дөрестән дә менә шушы елга ниндидер бер нәтиҗәләр ясау, тыңлаучыларга чын мәгънәсендә бәйрәм бүләк итү. Мондый чараны, мондый тантананы телевизордан карап кына да аның менә рухын тыйып бетереп булмас иде. Шуңа күрә моны килеп күрергә кирәк. Алдан теге нәрсә генә сөйләсәң дә килеп күрмичә әйтеп булмый. Туйып карамыйча белеп булмый аның. Рәхмәт. Дөрестән дә, кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бераз гына 1-2 елга тукталып торган тамашаларга, концертларга йөри торган юлабызны, гадәтләребезне кире кайтарырга вакыт һәм Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы моның өчен менә дигән мөмкинчелек. Милли премияның юбилей концертын карамыйча калмагыз. Оештыручылар грандиоз тамаша көтә сезне дип әйтәләр. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.